Исәнмесез, малайлар һәм кызлар? О, бүген безнең белән әти-әниләр, әби-бабайлар да бар икән бит монда. Шәп! Сез рәсем ясарга әзерме? Әйдәгез әле бергәләп барлап чыгыйк. Барлык кирәкле әйберләр дә өстәлдә микән? Ак кагаз бите, кара маркер, төсле карандашлар инде күптәннән безне көтәләр. Менә алар. Шеби рәсемен ясау өчен кара маркер белән менә шушындый йомроны без ак кагаз битенә әйдәгез әле сызып куйыйк. Өскәл эшенә менә шулай итеп кикрик тәстибез. Ике якка канатлар ясыйбыз. Канатлары да кечкенә генә әле. Менә шулай килеп чыкты. Дәвам итәбез. Хәзер аяклар ясыйбыз. Ике аяк, бер-берсеннән аерылып торган бармаклар ясыйбыз. Хәзер томшыгын. Тагын бер сызык белән без аның авызларын һәм борын тишекләрен билгелибез. Моннан соң инде күзләр ясарга күчсәк тә була. Ой, без инде мәктәптә укытырлык рәссамнар булдык, остардык, әйеме? Күзнең уртасын кара төскә буярбыз һәм кирпекләр өстәп куябыз. Шибинең ике бит уртасында билгелик әле. Шиби рәсемебез менә шундый булды. Матур бит, матур. Хәзер дулкынлы сызыклар белән ширәм ясыйбыз. Ширәмгә чәчәкләр дә стик. Чәчәкләрсез нинди җай инде ул? Булды. Инде хәзер маркерны алып куябыз да, кулга рәсемне буяр өчен сары карандашны алабыз. Шулай итеп, шибине сары төскә буй башлыйбыз. Күз, бит, томшак тирәләрен сак кына буйбыз. Чит-читкә чыкмаска, түгәрәкләр эченә кермәскә тырышабыз. Чөнки аларны без башка төскә буячакбыз. Карандашны тиз-тиз йөртәбез. Шулай итсәк, буяу тигез төшәчәк. Шиби түгәрәк, сары төстә. Нәрсәгә шагат? Ничек уйлыйсыз? Әйе, кечкенә генә кояш дип тә әйтеп буланы. Җир кояшы. Шуның өстенә ул бик йомшакты. Менә шулай, бик тырышып буйбыз. Тырышсак, безнең шәп килеп чыгачак. Искиткеч, безнең шиби сарыга буялы бетте. Юкмы ни әле? Юк икән. Кызгылт сары төс белән без аның томшыгын һәм аякларын буярбыз. Бит уртасын алсу төсле итик. Төсләр өстәлгән сайын шиби матурланганнан матурлана бара. Менә шиби рәсеме әзер, афәрин, миңа шей. Инде хәзер яшел карандаш алып, ширәмне буяп куябыз. Минем шибиләрне күзәтеп торганым бар. Алар җирдә, ширәмдә казанырга бик яраталар. Әгәр берәрсе суалчан тартып чыгарса, китә инде шуннан куышлы уены.
Шатлыклары кырга сыймый дип әйтәләр бит әле. Булар да нәкъ менә шулай. Чәчәкләр эченә кермәскә тырышыгыз балалар, яме? Чөнки без аларны бүтән төскә буячакбыз. Мин чәчәкләрне буяу өчен кызыл төс алам. Ашыкмый гына буйбыз. Чебинең ниндидер әйтер сүзе бар ахырсы я шул. Җылы җитми икән аңа. Әйдәгез әле без бит кояшны ясарга онытканбыз. Ясап куйыйк әле аны. Шулай ук бер болыт та истибез. Болытны гадәттәгечә зәңгәр су төскә, кояшны сары яки кызгылт сары төскә буялабыз. Безнең шаян чеби рәсеме әзер. Күрегез әле нинди матур рәсем килеп чыкты. Чөнки без бергәләшеп, тырышып эшләдек. Әлегә шулар, киләсе очрашуларга кадәр.